Безнең тапшыруга олы хөрмәт һәм мәхәббәт тулы тагын бер котлау хаты килде. Бүген үзләренең иң кадерле, газиз әнкәйләрен, яраткан әбекәйләрен, Алтынбаева Рәхилә Салих кызын кадерле кызлары Рафия һәм Гөлфия гаиләләре белән котлап, йөрәк төрләреннән чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Яратканыбыз безнең. Сине чын күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып, бик озак туган йортыбызның утларын сүндермичә яшәвеңне телибез. Тәннәрең сызлау, газапларны күрмәсен, җаның тыныч, урының түрдә булсын. Безгә яшәү өчен көчләр истәп, үзеңнең акыллы киңәшләрең белән ярдәм итеп яшәүләр насыйп кылсын. Безгә биргән яхшы тәрбияләрең өчен, йокысыз төннәрең, ары белмәс беләгең, нурлар сибеп торган йөзләрең өчен рәхмәт кадерлебез. Мең яшә, сөенеп яшә, син безгә бик кирәк. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу, бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни, бәхилләтеп. Сине яратып, балаларың, оныкларың. Кадерле Рәхилә Салиховна, бала оныкларыгыз сезне нык сагынып, матур җыр бәйрәм хөрмәтенә бүләккә юллыйлар. Кабул итегез. What's that?